телевизор караучыларыбыз җырлы бүләк тапшыруын башлап җибәрәбез. Безгә килеп ирешкән бердән-бер котлау хатын укырбыз. Шәмәрдәндә яшәүче Сиддикова Гөлфинур Мөхәммәд кызының олы 60 яшьлек юбилее. Кадерләнибез, сине чын күңелдән матур гомер бәйрәмең, туган көнең белән тәбрик итәбез. Язгы бөреләр тулып яфрак ярган, кояш җылысы җиһанны юаткан, күңелдә дәртне уяткан мизгелдә дөньяга килгәнсең. Күңелләр моңзар белән тулган бер мәл бит ул яз. Йөрәктәге сүнмәс ялкын җырларга күчкән мизгел. Язгы таң җилләре, иртәнге сандуга җыры, яшь бөреләр булып мәхәббәт килгән чор. Язмыш сиңа бары игелекле, изгелекле язлар гына бүләк итсен. Бәхетең мул, саф, самими булсын, гел елмаеп яшә. 60 яшең белән котлап, зур бәхетләр сиңа телибез. Үзең кешелекле булган өчен олылыйбыз бүген сине без. Без телибез сиңа барында, ап-ак карлар кебек бәхет яусын, туган көннең һәрбер таңында. Йөрәгеңә җыйган яхшылыклар, изгелекләр булып кайтсыннар, туар таңнар алып килсен сиңа сәламәтлек, бары шатлыклар. Кадерле әниебез. Синең кебек олы йөрәкле, михрибанлы, сабыр, киң күңелле кеше юктыр ул. Гомерең буена авырлыкларга, тормыш ваклыкларына бирешмичә, олы җанлы, киң күңелле, ярдәмчел кеше булып кал. Алда гомер елларыңда сау сәламәт, күтәренке кәеф һәм туган тумачаларың, якыннарың белән, әтиебез белән тигезлектә, балалар, оныклар куанышы күреп, бәхетле көннәрдә үтәргә язсын сиңа диеп телибез. Кадерлебез. Зур бәхетләр юлдаш булсын сиңа, көннәреңне шатлык бизәсен, сәламәтлек ярты бәхет диләр, шушы бәхет читләп үтмәсен. Озын булсын синең гомерең, тыныч булсын һәр чак күңелең, бәхет чишмәләрең мул аксын, зур шатлыклар белән таң атсын. Синең тормыш юлларыңда очрамасын киртәләр, гел бәхетләр һәм шатлыклар алып килсен иртәләр. Иң изге теләкләр белән әниң Сәйдә, тормыш иптәшең Илдар, кызларың Гүзәл, Айгөл, Алсу, кияүләрең Рауил, Рамил, оныкларың Илшат, Илзирә, София, Шамил, Айсел, Наил һәм барлык туганнар. Bizge her balana rəncimə Kütkəndə qaytmasak, kirməsək sinin qullarına Jili daval dinmədi tırmışda Bulğanığa sin haman yenəşə Min rəhmət barısı işində Min yaşa Kayem min yaşa Jili daval dinmədi tırmışda Bulğanığa sin haman yenəşə Min rəhmət barısı işində Min yaşa Kayem min yaşa Üstürdün naz bilen Ürettin gel uңай sıfatqa Ынтылмай Birgen her kengәшең Кім булып айларда тұрсақ та Жили давал тимәде тормышта Булғанға син хаман янәшә Min rəhmət barısı işində Min yaşa ənkəyim, min yaşa
Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, шуның белән җырлы бүләк тапшыруын тәмамлыйбыз. Сезгә кичләрнең ямьлесен телибез. Озын гомерле, исән-сау булыгыз.